Мәхәббәтем минем, бар канатым. Син җылысы минем җанымның, сихри моңы минем күңелемнең, моңлы сазы йөрәк кылымның. Айлы төннең якты йолдызы син, алсы нуры минем таңымның, сандугачы минем күңелемнең, илһамчысы туар җырымның. Син, әйе, син мине яшәртүче, күңелемә моңнар салучым. Болыт каплап алса күгемне, җилләр булып анны таратучым. Авыр чакта мине юатучым, иңнәремә канат куючым. Күзләремнән күзләреңне алмый, сөеп туя алмыйча яратучым. Мәхәббәтем минем, бар канатым. Син, әйе син, алтын тәхетем, рәхмәт сиңа. Мең рәхмәтләрем, юлларыма чыккан бәхетем. Рүзилә Гатауллина.